Şehirler Beygisi'nin final tamaşasında koyunar selamlayız. İlimizin türlü tübeklerinden Şilebe, Оренбург, Moskova, Татарстан, Udmurtiya, Kırım, Astrxan ülkesi, Ульяновск ülkesi, Sverdlovsk ülkesi, Leningrad ülkesi hem Қазақстан Respublikası'ndan konaklar başladı. Hoş geldiniz kaderli dostlar. Hoş geldiniz beygede katlaşıcı yoldaşlarımız. Konakçıl Başkırtstan yerine rahim etiniz. Tatar kızı 2017 Talıları Beygisi, Tatarstan Respublikası Prezidenti Rüstem Nuraliulı Minnihanov hayır fabrikası hem yerleme bilen kızdırılar. Şulay yok Başkırtstan Respublikası başladı. Rüstem Zakiulı Hamidov'a da zor rahmetlerimizni bildiririz. Hayırlı kеш, kadirli tuğanlar, milletteşler, Tatarstan hükümeti isiminden, bütün dünya kongres isiminden sizge barıgızdan da Tatarstan'dan kaynar selam alıp geldik. Şuna göre sizge selametlik, bäxetli koylarda yaşarga yazsınlar. Şol vaqtda әтиәниләребезнең, әби-бабайларыбызга лайыклы булып, эшчән, бердәм, горур татар булып калыйк дуслар. Без татарлар. Без үзебезнең телебезне беләбез. Без үзебезнең гореф-гадәтләрне беләбез. Без үзебезнең дилне беләбез. Без үзебезнең татарлыкны беләбез. Шуңа күрә менә шушы бәйге тагын да шуның әйтү өчен раслаучы. Бүгінгі күнде Татар кызы проекты халыкара дәрәҗәсенә күтәрелеп, илләр гизеп йөри башлады. Без менә чын күңелдән шатланабыз. Менә хәзер беренче тапкыр без Татар кызы проектыны Уфада үткәрәбез. Бу татар милли дөньясында зур вакыйга. Бүген сәхнәгә чыккан һәрбер татар кызы мактауга лаек. Чөнки алар чибәр генә түгел, сәләтле генә түгел, алар күп милләтле Россия җирендә үзләренең гарәп-гадәтләрен саклаучылар да, дуслык җипләрен ныгытучылар да. Yat il kara, çıktı jiller, koptu dolkun, il karabın, jil süre. Kaysı yollar, nindi upkın, tarta bizni, can sıra.
Güzellik, zatlılık. Татар хатын кызын да сөйлей торган иң күркәм сыйфатлар. Бүген без сезгә тәкъдим итәчәк хатын-кызларның һәркайсында шушы сыйфатлар бар. Сүзебезне иксез-чиксез моң иясе Фәридә ападан башлыйбыз. Чөнки Фәридә апа үзе исән чагында ук шушы сыйфатларның тере һәйкәле булды. Кудашева Фәридә Яһүд кызы Чишмә районының Көләш авылында дөньяга килгән. Гомере буе татар һәм башкорт халыкларының җырларын башкарды. Фәридә апа нинди генә җыр башкарса, ул җыр халык күңеленә, халык хәтеренә кереп мәңгелеккә анда кала. Шуңа ул башкарган җырлар бүген дә безнең күңелләрдә яңгырап тора. Yazmışıma hoca bulup Koyçı zinhar sıyım bike Sıyım bike Kazan han bikesi sıyım bike Her tatar hatın kızı için örnek obraz Onun kodlaulu Vajigali yazmışı turundağı rivayetler Әлі бүген де біздің үшін тарих сабағы болып яңғырай. Башқаланы Явыз Иван гаскәрләре яулап алғаш, дәүләтне азат итү өчен Казан мырзалары аны Мәскәү патшасына киергә бирәләр. 1551 елны Сөембикә мәңгегә Казанда яшәр. Сөембикә тарихтагы беренче мөселман хатын-кыз идарәче. Onun ziyalılığı hem sabrılığı her günlü dağın kaldırır. Müslümanlar da sabrılık sıfatı altın haberde. Onun Kazan yüreğinde kökke aşkan manarası da sabrılık heykeli diyersin. Мәдәният министры Әминә Евгеньевна әйткән бер сүзгә әйләнеп кайтсак, ул болай дип әйткән иде. Кызларның тышкы кыяфәте генә түгел, ички дөньясында күрергә тырышабыз дип әйтте ул. Мин инде аңладым, бу жюри әгъзаларына ниндидер бер киңәш формасында дип. Һәм без аны кабул итә алдык дип уйлыйм. Чынлап та кызлар барысы да матурлар, ички дөньялар да матурдыр. Шулай да барыбер кемдер аерылып торды дип уйлыйм мин, һәм сез моның белән безнең белән килешерсез дип ышанам. Мин конвертны дулкынланып ачмыйм, чөнки мин ул конвертта нәрсә язылганын инде беләм инде. Шулай да кемдер дулкынланып көтә икән бу хәбәрне, рәхим итеп ишетегез бу сүзне. Әйе, Гөлназ Гатина, Казан, Татарстан. Bizning go'zalimizga berar uchun Tatar qizi toshini jinguvchiga topshirish uchun sahnaga Tatar qizi 2016 baygisi jinguvchisi Boshqirdiston qizi Edelveys Ihsonovni chaqiramiz. Tatar qizi toshi Gulnaz G'atinaga keldilar. Ham u Tataristonga ketadizlar. Tatar qizi 2017 Gulnaz G'atina. Birinchi ulug' rahmatimni
шушы бәйгене оештыручыларга әйтәсем килә. Чын мәгънәсендә бик күп көч сарыф ителде әлеге бәйгене оештыруга һәм һәрбер кешегә кемнәр безне әзерләде, һәммәсенә, остазларыбызга, оештыручыларга бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Һәм тагын бер рәхмәтем ул газиз әти-әниме, туганнарыма, якыннарыма. Бик зур рәхмәт сезгә барыгызга.